Assalamu alaikum. Selam dostlar. Ну, натур келіп шықты, шың-шың, и. Смотрите со звуком. Башлаймыз. Машиналары булмаган, күбрәк җәмәгать транспортында йөрергә ярата торган кешеләр өчен яңалык булыр бу. Бән шундай. Әйе, әле 1 майдан безнең җир өсте транспортына бәяләр арткан иде. Хәзер инде метрода йөрү хакы да кыйммәтләнәчәк дип хәбәр итә Метро Электротранс оешмасы. Димәк, тере акча белән түләгәндә 36 сум булачак, банк картасы һәм транспорт картасы белән түләгәндә 31 сум. Ә менә 100 һәм аннан да күбрәк тапкыр йөрү мөмкинлеге бирә торган транспорт картасы белән түләгәндә 23 сумга гына төшәчәк бер тапкыр бару бәясе. Менә шул. Шәп әйттең, мин үзем метро белән еш кулланам. Көненә бер 3-4 тапкыр төшеп менә мин анда. Шулай маршрутка белән дә кулланам. Маршрутка безнең бәя качан 1 майда күтәрелде бугай, әйме? Ялгышмасам, шулай 1 майдан, әйе. Хәзер менә метрога да килеп җитте. Метро Электротранс. Әйе. Каян мондай бәяләр аласыз? Сез транска кирип аласыз микән белмим. Менә тарифларның артуын алар аңлата. Әйе. Дизель ягулыгы кыйммәтләнүе, запчастларның, әйе, составляющая, что-то предыдущее, бөтенесе артта бара инде. Димәк, икенче елга тагын 1 сумга артачак инде. Ул ел сайын арта бара, ялгышмасам. Россиянең иң ире милли радиостанцияләр бишлегенә кергән Татар радиосының 20 еллык юбилее узды әле күптән түгел генә 26 майда Татнефть аренада. Татнефть арена без сараенда. Бик грандиоз шара масштаблы шундый зур гына булды. Беләсеңме, быелгы концерттың фишкасы нәрсәдә? Үзенчәлеге дип әйтәйин. Монысында концертны топлар башлап җибәрде. Айдарга беренче булып ялгышмасам Айдар абый Галимов чыкты. Соңыннан китте анда Филюс Кахиров, Данир Сабиров, Ирке, Салаху Закиш китте. Ул әллә 5нче булып чыгыш ясады. Беләсеңме нәрсә, мин хәтта яшьлегемне искә төшердем. Мәликә дә чыгыш ясады бит. Ого. Әйе, Мәликә бик шаккат мәйтем, таныш тавыш кайдыр Татнефть арена буенча йөрим. Мәйтем бигрәк таныш тавыш. Матур тавыш, тавышы матур. Миңа Мәликә бик ошый. Бик ошый, тавышы матур шундый. Шишмәсен. Ширкәттә кенә тора. Килдем, сәхнәне карасам, Мәликә. Үзгәргәнме Мәликә? Юк, бер дә үзгәрмәгән, киресенчә, матурайган гына. Беләсеңме, теге шәраб турында сөйләрләр бит, әйме? Еллар узган сайын яхшыра бара, монда да Мәликә шундый. Күлмәгә дә мощный да аның. Шундый гашыгы. Бигрәк гашыгы, һәм бөтенесе дә игътибар иттеләр, хәтта комментарийларда укысаң, менә хәзер мин күптән түгел укып чыктым комментарийларда, әйме? Нәрсә кидесең, алай ярый мынысың, рус йолдызларыннан кабатлап, беләсеңме нәрсә? Хәтерлисеңме, Мәликә әле сәхнәгә беренче тапкыр чыкканда гына, ул чыккан иде шундый топик белән теге пирсингны күрсәтеп инде. Ой, анда нәрсә генә сөйләмәделәр. Кем нинди генә сүзләр әйтмәде ул Мәликәгә, әйме? Менә ул чакта инде Мәликәнең әнисе дә шундый теге интервьюда әйткән иде. Менә без Башкортстанда чыгыш ясаганда безне бөтен халык хуплап каршы ала дип. Чөнки без башкорт телен үстерүчеләр буларак карыйлар безгә. Татарстанга килдек, безне ничек кенә нинди генә сүзләр белән кимсетәләр. Тегендә хупладылар, монда хурладылар. Шулайрак килеп чыкты инде. Мәликә инде 2006, 7, 8, 9, 10 елларда планканы өскә күтәрде. Һәм Россия телеканалында хәтта телесериалларда да төштеме? Әйе, ул ягыннан Мәликә гомумән молодец. Молодец. Бәйрәмнән гадәти яңалыкларга да күчик, әле гадәти көнкүреш яңалыкларына күчик. Әйме, менә Ярдәм мәчетен без инде күпләребез белә, Ярдәм мәчетеннән Робертта күп кенә репортажлар төшереп торды. Һәм чираттагы бик күркәм яңалык әлеге мәчет белән бәйле. Мәчет территориясендә паралимпиячеләр һәм гомумән инвалидлыгы булган кешеләр өчен спорт комплекс ачачаклар. Зур гына территорияда, монда массаж кабинетлары да, фитнес белән шөгыльләнү мөмкинлекләре дә, төрле тренажерлар куелачак, һәм менә коляскада йөрергә мәҗбүр кешеләр шушы тренажерлар арасында иркен генә йөри алырлык,
коляскада йөрергә мәҗбүр кешеләр шушы тренажерлар арасында да иркен генә йөри алачак, ди оештыручылар. Менә шундый бик матур, бик күркәм яңалык әле бу. Бу шәп яңалык. Бу бик шәп яңалык. Шуннан да шәп яңалык. Миңа без бит инде ярдәм белән тыгыз интерәдәйме, һәм аралашып торабыз. Алар да сөйләделәр. Бәлкем Алла бирсә, без шул спорт комплекстан кичкенә генә репортаж да ясарбыз әле. Ул бик матур булыр иде. Һәм тагын киләчәктә Алла бирсә, шушы спорт комплекс уңышлы гына эшләп китә алса, шушы спорт комплексны киләчәктә паралимпиячеләр тәрбияләү урыны буларак та менә үстерәчәкләр. Алла бирсә. Нәрсә күреп алдым мин теге атнада, әйме? Безнең рубрикабыз китәбез дип кайталар. Кайтабыз дип китәләр. Кайтабыз дип китәләр. Хәтерли, без рубриканы Вэлла продукциясе, әйме? Һәм Nike. Имеш, Россиядән китәләр. Алай, Вэлла Россиядән китә, Nike та Россиядән китә дигән, ләкин менә кайчан 3нче көнне мин имеш, бу бары тик имеш кенә икән. Әлегә тегене төгәл әйтә алмый китәме, юк микән. Ләкин менә Вэлла, ләкин Вэлла китә. Безнең шәш тораш ханәләрдә стеллажлар бары тик шул ниләр белән генә тулган, әйме? Велла продукциясе белән, Велла продукциясе белән генә. Һәм нишләрләр микән? Нәрсәгә күзләре төшер микән? Чародейкаларга микән? Белмим нәрсә. Ой, бик күп бит ул хәзер космика әлбәттә. Бармы? Әйдә, Россияләрнең әйтәләр, мин әйтә алмыйм, мин белмим аларның. Аккайын бардыр инде, нәфис косметикада тагын нәрсәләр бар. Аккайын җитештермиләрдер инде хәзер. Бер дә күргәнем юк. Җитештерә башлагызлар яңадан. Торыгызыгыз, реанимация ясагыз. Менә безнең беләсезме, элек әйтим әле шуны, аны башка әйтер урын булмаячак. Әйдәле. Менә безнең хитон заводы бар иде. Элек хәзер юк бит ул, әйме? Элек бар иде ул. Менә ул хитон заводы чыгара торган иде. Менә шундый тюбикта, әйме, булай басып чыгарасың, пена белән чыгайды ул. Аның белән менә күзгүләрне, теге хрустальничек була әле безнең. Менә хрусталь савыт сабаларны чистартыр өчен менә шундый бер нинди ул әйме спрей дип әйтегәндә, аңа басасың да ул шундый теге күбекләнеп чыга торган иде. Менә аннан да яхшы әйбер юк. Бөтен кибет тулган хәзер безнең төрле фирманың спрейлары белән, төрле менә инде нинди генә нәтиҗәсе теге вәгъдә әйтмиләр, әйме, шәп булачак, бер тап калдырмаячак, ялтырап торачак дип инде, әйме, 300 сумга да бар ул, 100 сумга да бар анда, 700-800 сумлыклары да бар. Әйтерим инде, әйме, менә теге хитон әйберсенә тормый. Ашың чыктымсың Вилл менә китә дигәч инде. Юкмы? Сиңа барыберме? Миңа барыбер. Миңа да шулай. Юк, миңа да барыбер, ул әйме. Менә шушы үзебезнең әйберне кайчан чыгара башларлар икән, Аккайыннар, хитоннар. Торыгыз. Юк, аккайын кирәкми миңа үзе. Менә теге әйбер кирәк. Аккайын шәбиш. Аккайыннан не, соңыннан шешәсеннән дә сикалка ясый дирек. Хәтерсең? Решил куеп, өстенә сиктерәдер. Хәтерсең? Без ул аккайынны балачакта нитә торган иде, теге күбекләр нитер өчен. Нәрсә дип әйтәләр әле? Шариклармы? Шарлар. Күбекле шарлар. Асы кирәкми инде. Балачагын искә төшерде бит, рәхәт булып китте сразу. Ниһаять, җәйгә безнең ни бары шушы көн, иртәге көн һәм аннары җәй җитәчәк. 2 көн генә калды, әйме? Аллага шөкер җәй җитә дип әйтәләр. Синоптикларга ышансам, шушы бер 3 көн кояшлы була да тагы яңгырлар китәчәк диләр. Ләкин без ул турыда уйламыйча торыйк, чөнки безне бик матур бәйрәмнәр көтә. Безнең җәебез 1 июньдә халыкара балалар көне белән башланып китәчәк. Менә 4-сендә бик матур гастрофестиваль узачак икән әле. Хәзер мин сезгә аның үткәрү урынын да әйтәм. Ул гастросезон бу безнең Аккыш күлендә булачак 4 июнь көндә. Монда төрле мәйданчыклар эшләячәк, әйме, шул ук теге туклану урыннары да булачак, монда концерт мәйданчыгы да эшләячәк. Гомумән гаилә белән килеп, рәхәтләнеп, күңел ачу мөмкинлеге булдырылачак. Менә шул. Мин андый җирдә йөрергә бик яратам. Менә ярминкәләрдә йөргә яратасызмы сез? Тегендә бал кауып карыйсың, әйме, монда бал кауып карыйсың. Монда барып киләсең, тирдән атып киләсең, әйме. Мин ата белмим. Монда не, теге баллы мамык ашап йөрисең. Монда арадан суга чыгып килдең, әйме. Вот шул.
Солай. Финляндияда узушы хоккей бойынша дүния чемпионатында финнар жеңу яулады. Жеңу яулағандар. Финалда олар командасын жеңіп, түп уақытта 3-3 есебімен тамамланды. Овертаймда финнар гол кіртіп дүния чемпиондары болды. Мұнысы бір һәм тағын бір яңалық ушул спортқа кагылышлы чемпиондар лигасында Реал футбол командасы жеңу яулады. Бұл финалда Ливерпуль футбол командасын 0-1 есебі белән жеңді. Біздің нәрсеге мен айтам, біздің Ливерпуль үшін жан атушылар қазаныбызда бейхисап екен, бегірек көп екен. Біздің кімдерді білесіңдер? Малси Мюзикін білесіңдер бітінде? Әйе. Ол бек қат Ливерпуль үшін жан атайынды. Біздің командада ішлеушілерді аталар. Біздің тағын бір Антонны қатырлайсыңдар, ішлейтер бітер біздер. Ол бек қат тірейті жан атайынды Ливерпуль үшін. Міне, шоң айттым. Сен кім үшін жан? Мен Челси үшін. Челси, Реал как раз таки... Қойсызы күшілерек, Ливерпуль ма, Челси ма? Былтыр чемпиондар лигасында Челси жеңуші еді. Биыл Ливерпуль жеңе алмады. Сен теге қойсы елда кім жеңсе, шуның үшін жан атасың? Йо. Мен Челси үшін қаман жан аттым. Мен 2007 жылдан бері жан атам. Hiç күні аңлай алмайым шул футболны ғафу итегіз жәмәғат. Шуңа күрә менің мұнда бір әйтер сөзім дә, бір эмоциям да жоқ. Менің үшін ол... Менде нәрседен болса да енді хатын қызлар темасына қағылышы темалардан менде енді кейф алмай бетін. Шоу бітінде қойбір. Мәселен, Белланы кетіп өт. Белла кетебет ұлсыннан да, анай кетмен дегені. Шыншынан да шештер ашқанаға кірген сайын Велла көзіме ташланы. Бірақ шуны айтмақ шейдім мен. Велла, анда бит нәрсені қатырысың, оның эмблемасынан да қалтын қыз башыда һәм шеш шуайна тұр. Не дейсізді? Қатырысың? Қатырлейм, қызыл түгіл ма? Қатын қызлар темісі білә қызықсыдым дей. Қызыл ма? Yes! Еске түшті. Теге күзгі шистарда тұрған әйбірінің есімі секунда деп аталайды. Зәбзәңгер шымды шышады, име? Анда міне шымды теге түрлі фужерлар, мотор сауытлар ясалған әйме һәм секунда деп аталады. Міне шу керек мені. Тұпта біздің ауылда бар ма екен? Секунда да қатырайым. Енді ол сіздің ауылда болса да аны сұрауғы көптен бітті бітейін. Ол дихлофусқа шоған әймәзгіне? Жоқ, шунды шәбі әйбір ол секунда. Жоқ, дихлофусқа шоған мен там формасы теге қатты бұтарға да бұлалардың. Етті ма? Темір не де бетімді сауытта? Темір сауыты темір сауыт, дихлофуста темір сауытта бетімді. Шоғанлар аларына. Қатырайым мен оларда шоғын раниларына, терезелеріні, күзгілеріні шистарталары. Қатырайым тоғашты. Ondan da şəp əybir yox tolka. Əliге xətlik bir nindi şəp əybir uylab taba almadılar. Həzir sağ bulaşsaq tabıla. Əssalamu aleykum. Келесі шырашыларға қадар. Күтіп қаламыз. Siz de bizde kütürüz, biz de sizde kütürüz. Buldu mu? Buldu.